Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәкуров. Бүген бүтін дүния мусульманнары исламдағы иң зур бәйрәм Ураза гаетен билгеләп үтә. Димәк, Рамазан айы тәмам. Шул уңайдан Татарстанның 1000 артык мәчетендә гает намазы укылды. 30 көн дәвамында мусульманнар таң беленгәннән башлап кояш байганчыга кадәр ризыктан тыелып торды. Казанда бүген төп тантана шәһәр үзәгендәге Галиев мәчетендә үтте. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов бәйрәм вәгазен шушында тыңлады. Аннары мусульманнар өйләренә таралды. Монда аларны бәйрәм табына әзерләп көтеп торалар иде. Берләштерә һәм якынайта торган бәйрәм хакында Рүзәл Шәрипов. Аллаху акбар. Иртәнге 8-нче ярты Казанның иске татар бистәсенә моңлы азан тавышы тарала. Ул изге Рамазан айының тәмамлануын белдереп, мусульманнарны гает намазына чакыра. Көн җылы һәм кояшлы, вакыты да уңайлы, шуңа күрә килүчеләр айруча күп. Монда Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та бар иде. Ул намазга Улы Искәндәр белән килгән. Рәис хакимияте җитәкчесе Әзгат Сафаров мэр Илсур Миршинда бирде. Вәгазне Камил хәзрәт Сәмигуллин алып барды. Иң элек ул гыйбадәт кылучыларга Рөстәм Миңнеханов белән Владимир Путинның котлауларын укый. Конечно, ценен вклад мусульманских организаций в поддержание межнационального и межрелигиозного диалога. Патриотическое воспитание подрастающего поколения. Үз чыгышында Камил хәзрәт мусульманнарга ураза тотканнары өчен рәхмәтен белдерә һәм аларга гыйбатның хәрам булуы хакында сөйли. Гыйбат кешеләр арасын боза. Аларны бер-берсенә каршы кытырта, дошманлаштыра. Ул мусульман өммәтен шәрәтә һәм тарката. Кешеләр арасындагы бөтен низаклар сүз, тел, гайбат аркасында килеп чыга. Бу шир бүген тагын да зур көч белән тарала башлады. Бәйрәм намазына бүген республиканың 1000 артык мәчетенә җыелдылар. Башкаланың Рауза дип аталган иман йортында намаз башкаларыннан аерылып тора кебек. Бүген монда беренче тапкыр Ураза гаете узды. Ураза гаетен юкка гына берләштерә һәм якынайта торган көн димиләрдер. Чөнки бәйрәм намазын тыңларга гына да монда хәтта олысы да, кечесе дә җыелган. Мәчет аларның барысын хәтта сыйдырмый да, һәм алар дугаларга урамнан ук кушыла. Абыйлы энеле Гайзатуллиннар өчен бу аеруча истәлекле көн. Мәчетнең ачылганыннан бирле алар әниләрнең исемен йөрткән иман йортында гает намазы яңгыравын көтеп алган. 29 көнендә дә һәр көн сайын халык тулып торды, намазлар укылып торды, азаннар әйтелеп торды. Рамазан аенда монда мохтаҗларга ярдәм иткәннәр, таравихлар уздырганнар. Менә монда балалар белән тулы иде. Алар уйнап, монда тавышланып, шауып, шуның хәтлек күңелле үтте безнең мәчеттә бу Рамазан ае. Бу айда кылган гамәлләребез, бу айда тоткан уразаларыбыз ул безне яңадан 11 ай дәвамында матур итеп саклап, яклап кидереп үтәнәбез. Рамазан ай ул минем өчен тынычлык, изге ай, сабырлык. Бөтенебезне берләштерә, яраштыра. Гөнаһларны гафу иттерә. Тоткан уразалары кабул итсен Алла Тәгалә. Гает көнне туганнар белән очрашу, бәйрәмне гаилә белән уздыру да күркәм гадәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җәмәгать без кайттык. Ураза гаете мөбарәк булсын. Җәмәгатьләребез мөбарәк булсын. Ураза гаете мөбарәк булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Илсия Гәрәева елдагыча мәчеттән ирен һәм улларын мул табын әзерләп каршы ала. Өстәл турында гает кыймагы. Аны Илсия ханым ике кызы белән бергә пешергән. Уразаны да гаилә белән тотканнар. Бәйрәм уңаеннан кунакка туган апаларын чакырганнар. Бала бит инде ул әти-әнисеннән күреп үсә. Әти нәрсә эшли, ул шуны эшли. Без Рамазан ай уразасының бер генә секундында әрәм үтмәкәмәскә тырышабыз. Чөнки беләбез, хәдисләрдә килә, һәрбер изге гамәл 700 тапкырлана. Гәрәевләр мохтаҗлар өлешчә мобилизация буенча алынган ир-егетләрнең туганнары өчен ифтарлар да уздыра. Шул хәтле да менә Аллаһтан рәхмәтләр, каян менә шул хәтле көч бирә. Чөнки Аллаһ Тәгалә нияткә карап бирә. Ниятебез безнең чын ихластан, чын йөрәктән икән. Аллаһ Тәгалә көч тә бирә, юлларын да ача, яхшы кешеләрен дә җибәрә. Мин шуның белән бик бәхетле. Хәзер Шәввәл айы башлана. Гәрәевләр ураза тотуны дәвам итмәкчеләр. Чөнки бу чорда 6 көн ураза тотучыга ел буе ураза тоткан кебек савабы булыр диелгән. Рүзәл Шәрипов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.
Рөстәм Миңнеханов бәйрәм уңайыннан республика халкына мөрәҗәгать итте. Сезне ихластан котлыйм. Бу изге айда миллионлаган мөселман күңелен рухи паклануга, михербанлык гамәлләр кылуга юнәлтте. Республиканың мөселман өммәте җәмгыятебезнең әхлакый нигезләрен, милләтләр һәм диннәр арасындагы татулыкны ныгытуга зур өлеш кертә, хәйрия эшчәнлеге алып бара. Күптән түгел республика һәм Россия мөселманнары Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтте. Ураза бәйрәме киләчәккә якты өметләр һәм ышанычны көчәйтсен, һәммәгезгә бәхет, тынычлык һәм иминлек телим диелә котлауда. Рөстәм Миңнеханов татарстанлыларны ураза гаете белән социаль шелтәрдә дә котлады. Татарстан рәисе буыннардан буыннарга тапшырылучы горыф-гадәтләр, дини йолаларны чагылдыручы видео язма урнаштыра. Тыңладым, әкрен генә искәндә, бәйрәм көн җилен. Онсы да сили тагын. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Мубарак кыл ушбу бәйрәмебезне, укыган Коръәннәребезне кабуллардан кыл. Бер рәхмәткә я архамар рахимин. Аллаһ акбар. Ураза гаете уңайыннан Татарстан Диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин да барлык мөселманнарга мөрәҗәгать юллады. Аллаһка шөкер, ай буе без уразалар тоттык, Коръәннәр укыдык, таравихларда катнаштык, иманнарыбызны ныгыттык. Аллаһ субхана ва тааля кабул итсен. Фитр садакаларыбызны, гыйбадәтләребезне кабул итсен. Бәйрәмнәребез мубарак булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүген Мөслимдә яңа мәчет манарасына ярым ай урнаштырдылар. Район үзәгендә ул 4-нчесе кооператив урамында төзелгән. Элек бирдә мәдрәсә була. Яңа мәчетне тулысынча хәйриячеләр һәм халык ярдәме белән күтәрәләр. Бүген Аллаһ йорты төзелешенә ярдәм итүчеләргә рәхмәт әйттеләр. Мәчет зур түгел, 50-60 кешегә исәпләнгән. Гаилә белән килергә теләүчеләр юлчылар өчен уңайлы булачак. Эшне Корбан гаетенә кадәр төгәлләргә ниятлиләр. Тышкы яктан әзрәк тәртипкә китерәсе әйберләр бар. Инде штоп кергәндә, актаныш ягыннан кергәндә мәчетебезнең тышкы ягы да бик матур булсын. Монда инде стоянкалар ясыйсы бар. Әзрәк агачлар утыртып, яшелләндереп, шулай итеп матурлап эшләрбез дип әйтәбез. Бүген бәйрәм көнгә туры китереп, Казан метросының икенче өлешендә тагын бер тоннельне казып бетерделәр. Ул Зеландтан Академия станциясенә кадәр булган ара, ягъни Ломжа һәм Завойский урамнары җир астыннан тоташты. Айсылу дип аталган тоннель казу комплексының җир астын казып чыгуын республика рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм шәһәр мэры Илсур Метшин күзәтте. Эш ничек бара? Гөлнас Сайфетдинова репортажы. Бәйрәм көнендә истәлекле вакыйга. План буенча нәкъ менә билгеләнгән вакытта, билгеләнгән урыннан тайпылмыйча, төгәллек белән Айсылу комплексы уң як тоннельне казып чыга. Зеландтан Академия станциясына кадәр аралык 900 метрга якын. Казу комплексы ярты елда уза. Ул айына 200 метрны үтәргә сәләтле. На первом пусковом участке второй линии 6 тоннелей. Икенче линияның беренче участогында 6 тоннель булачак. Бүген өченчесе казылып бетте. Аларның озынлыклары төрле. Бүгенгә тоннельләрнең 65%-ын үттек дип әйтергә була. Рөстәм Миңнеханов эш барышы белән танышты. Метро төзелеше график буенча бара. Кирәкле ремонт эшләрен башкарганнан соң якынча бер айдан Фучик урамына кадәр булган тоннельне казый башлыйлар. Соңгы ел ярымда метро төзелешендә үзебездә җитештерелгән җиһазларны куллануга күчкәннәр. Проектировщики проектируют кольцо на станции Дубравная, пересечение на станции Ешлик. Сейчас выбран первый пусковой участок второй линии. Вот 4 станции. Сахарова, Зеланд, это Ломжинская, Академическая, это Завойского, и столетие ТСР будет на пересечении пересадочная станция. Икенче линияның беренче участогы 4 станциядан торачак. Аларга Зеланд, Тулпар, Тассырның 100 еллыгы һәм Академия атамалары бирелгән. Гомуми озынлыгы 6 чакрымга якын. Халык беренче участокның кулланылышка тапшырылуын көтә. Бик кирәк, бик көтәбез дә. Хәзер әйбәт, конечно, була. Әйбәтрәк. Чем раньше, тем лучше. Это удобно очень для людей. Безнең өчен метро бик уңайлы, икенче транспортка күчеп утырасы да булмый. Икенче линияның беренче 4 станциясын 2027 елны ачырга ниятлиләр. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Армияга язгы чакырылыш бара. Бүген Татарстаннан 20 егетне хезмәткә озаттылар. Алар Көнбатыш хәрби округында коры җир гаскәрләрендә хезмәт итәчәк. Егетләргә хәйр-фатиха бирергә республиканың хәрби комиссары һәм дин әһелләре килде. Язгы чакырылыш 1 апрельдә башланды. Бу юлы 3000-нән артык татарстанлы хәрби хезмәткә алынырга тиеш. Казанның Патриот үзәгендәге озату кичәсеннән Илдар Сафиуллин. Хәрби киемне кидем, чин солдатка охшаганмын. Үземә охшый. 18 яшьлек Эмиль Григорьев Ознакай районы Сәпәй яулыннан повестканы хәрби комиссариаттан үзе барып алган. Политехник күлиятне тәмамламыйча армиягә китә. Диплом кайткач ди. Әзерләндем. Бер ай алдыннан чабып нитә бирдем. Үзем теләгем белән килдем. Әти абый служа итте. Әтигә әйткәч, мен армиягә китәргә әти шатланды. Абый да шатланды инде. Туганнар белән җибәрделәр бергәләп. Менә ул язгы чакырылышта беренчеләрдән булып китүче 20 егет. Основная масса призывников будет. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның күбесе өйрәтү үзәкләренә җибәреләчәк. Алар 4 ай дәвамында хәрби белгечлек үзләштерәләр. Армиядәге хезмәт итү срогы төгәлләнгәч, өйләренә кайтарып җибәреләчәкләр. Бәйрәм көнне китү Ямансуда күңелле дә егетләр. Бүген әле бәйрәм дә. Шуңа күрә настроениелар бигрәк әйбәт. Әзерлек ягыннан әзер. Мәктәп вакытыннан уже. Все нормалар ГТОның все нормально. Хәрби хезмәт безнең милләтебезнең табигатенә асылында салынган. Ул безнең тарихыбыз, ул безнең чал тарихыбыздан килеп чыккан. Шуңа күрә татар кешесе хәрби хезмәткә барырга тиеш. Татарстаннан армиягә алынучылар Мәскәү Кремленең президент полкында, Балтык, Кара диңгез флотларында, фәнни ротларда һәм башка гаскәрләрдә хезмәт итәчәк. Язгы чакырылышта 3000-гә якын татарстанлы армиягә алыначак. Ә инде бүген бирдә хәйр-фатиха алган 20-гә якын егет кичен поезд белән Түбән Новгородка юл тота. Нәкъ менә шунда хәрби тормыш башлана да инде. Ә инде 1 елдан алар чын ират булып туган якларына әйләнеп кайтырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген инспекторлар Казанның Аккош күле паркында рейд оештырды. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәләме, шуны тикшерделәр. Табигатьтә ял итүчеләргә махсус белешмәләр тараттылар. Янгынга каршы махсус режим Татарстанда 10 майга кадәр гамәлдә булачак. Әлеге чорда учак ягу, чүп-чар һәм кырылан яндыру, ачык утта ризык пешерү тыела. Урманнарда да янгын чыгу куркынычы зур. Бүгенге рейд барышында кагыйдә бузучылар табылмады. Шулай да республикада быел тиешле таләпләрне үтәмәгән 35 кешегә штраф салынган инде. Узган ел шушы вакытка мондый очраклар теркәлмәгән булган. Штраф күләме дә арткан, физик затларга ул хәзер 20 меңгә кадәр җитә. Uşaklar yandırırга ярамый икәнен шулай ук беләбез. И жандырмыйбыз да, уйламыйбыз да. Иде әзерләп киләбез. Хәзер күп сатуда да әйберләр, шашлыклар да әзерләнгән специальный җирләрдә. Хәзер бит менә һава кыры, яңгырлар юк. Любой учактан янып китергә может пожар чыгарга мөмкин. Шуңа күрә инде таләпләрне үтәргә кирәк. Тирә-юньдәге йорт янындагы һәм куралты кураллар янында булган кыры чирәне җыярга, тырмалап аларны җыярга. Тик сезнең йортыгыз янында ташландык участок бар икән, аларның хотя бы яннарындагы территорияләрен җыештырып алырга һәм үткүз булырга кирәк. Жакмаска. Әзәк түзеп торыгыз. Казан май бәйрәмнәрендә кунакханәләрне күпләп броньлау буенча популяр 5 шәһәр исемлегенә кергән. Шул ук вакытта уртача бәяләр Сочидагыдан кыйммәтрәк. Анда якынча 1000 ярымга арзан. Россиялеләр тагын кайларда ял итәчәк. Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Балтач районы Карыйлы авылында янгын чыгып, Ботнадагы фюлленнарның бар мөлкәтләрен юк итте. 4 балалы гаилә өсләрендә булган бер кат кием белән урамда калган. Хәзер алар әтиәниләре янында 13 кеше яшиләр. Фюлленнарга ничек ярдәм итеп булуын Шулпан Касыймов белеп кайтты. Кызлар мунчага чук иткәч, алар шешенгәннәр дә инде һәм йөгереп мендиләрендә әти капкара төтен чыга дигәндә. Янгын менә шушы мунчадан чыкканда инде. Без йөгереп килгәндә эштә ялкындырлап яна иде ди Айгөл Гафиуллина. Ире сүндерергә тырышканда ул тиз генә балаларын урамга чыгара. Үзе кире документлар алырга кергән. Мин документларны алып йөгердем инде, чыктым тизрәк. Аннары инде пожарны чакырганнан соң инде яңадан өйгә кирип, бер-ике бер алып чыктым шойтып. Ут йортка күчә, көнәл якты булганга бар авыл халкы булышырга җыелды диләр. Янгын сүндерүчеләр дә килеп җитә. 18 сәгать 50 минутта Параническә Глана 112 буенча хәбәр керә. 8:57-дә безнең Параническ килеп җитә. Кеше күбе, санарлык түгел. Киләр, кем кешелекләр, кем көрәк күтәреп техникада монда
келіп тұрды уже. Әмма йорт каралты кураларын саклап кала алмыйлар. 2 сәгать эчендә бөртекләп җыган мал-мөлкәтләре янып бетә. Кызларның китаплары, киемнәре дә ут эчендә юк булган. Шуңа әле мәктәпкә бара алмыйлар ди әтиянисе. Кызның улысына 15 яшь, уртанчысына 13 яшь, кичкенә кызга 11 яшь, малайга 3 яшь. Сорыйлар инде бой бер калды, теге бер калды дип. Мунчадан ут йортка күчте ди хуҗалар. Үй түбәсенең яртысы шифердан булганга, ул шартлап янып күршеләрнең дә абзарларына күчкән. Күргәнебезчә, аларның да кара куралтылар янып беткән. Бәхеткә, иләрен саклап кала алганнар. Ауыл халкы булышты инде. Саклап калдык өйләрне. Печәннәр, саламнар янды печәнлектә алар. Аларны бомба төшереп. Бик тиз күчте инде каралта. Аларның бер нәрсә дә калмады. Аларның кабайтәндәй инеләре дә калмады, бөтенсе янып бетте. Гафиуллиннарның йортлары иминиятләштерелмәгән була. Мондый бәла-каза килеп чыгар дип уйламадык та диләр. 4 балалы гаиләне хәзер вакытлыча әтиянисе сыендырган. Бер йортта 13 кеше яшиләр. Эшмәкәрләр үзләре мәрәҗәгать итә. Әйдә нишлибез? У кешегә ис алып бирәбезме? Я берәр искине алып биреп торабызмы, риза булсалар дип. Менә бүген без шундый кешеләр белән очрашып сөйләшербез дигән идем. Күп балалы гаилә хәзер һәр нәрсәгә мохтаҗ. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен реквизитлар экранда күрсәтелгән. Без улы йөрәкле тамашачыларыбыз бар икәненә күптән инандык. Алар ярдәме белән Казанда яшәүче кечкенә Амилига беренче тапкыр операция ясау өчен 4 миллион сум акча җыелды. Бу юлы да шактый тупланды ди әтиянисе. Апас районының Түбән Биябашы авылында Сафиннар йортларына йөк машинасы килеп кергән иде. Безнең репортаждан соң алар да торакларын төзекләндерә алды. Балтач районы Кариле авылының Гафиуллиннар гаиләсе дә хәзер үй сатып алып тормышларын яңа баштан башларга тели. Балтач районыннан Шулпан Касымова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Уразага итү уңайыннан республика районнары мәчетләре каршында балалар һәм олылар өчен төрле чаралар үтте. Алар әле 20-шенә кадәр барачак. Казанның Рәхмәтулла мәчете ишек алдында кечкенә сабан туе оештырдылар. Бирегә гаиләләре белән килгәннәр. Балалар мәйданчыкларда, осталык дәресләрендә һәм ярышларда катнашса, олылар бәйрәм концертын тамаша кыла. Мәчеттә эшләүчеләр ачык һавада пылау пешереп, килгән кунакларны сыйлый. Изге бәйрәм барча дин кардәшләребезне берләштерде. Бүген Иске Татар бистәсендә Рамазан фестивале узды. Чарага 10 меңнән артык кеше җыелган. Быел аның программасы да үзенчәлекле, гореф-гадәтләр һәм милли кыйммәтләргә аерым игътибар бирелгән. Ул осталык дәресләрендә дә чагыла. Балалар сәйләннәрдән муенсалар ясап, кәләпүшләр бизәде. Олыларга дөрес итеп чәй пешерергә өйрәттеләр. Бәйрәм әле кичке 9-га кадәр дәвам итәчәк. Тиздән бәлеш ярышы да башланып китәргә тиеш. Кафелар әлеге милли ризыкны пешереп алып килеп кунакларны сыйлаячак. Концерт, Кореев театры артистлары чыгышы да көтелә. Бәйрәм лазер һәм утлы тамаша белән тәмамланачак. Biz балаларыбызга мөселман тәрбиясе бирергә тырышабыз. Шуңа күрә инде аларның күңелләрен күрер өчен шушы бәйрәмгә дип чыктык. Мастер-класслар карадык, әйберләр карадык, бик күп әйберләр әзерләгәннәр. Безгә бик ошады. Менә һәр концертларны көтәбез, Алла бирсә. Сабан туйы да бит, сабаннан соң туй ясаганнар. Шуның кебек бу да безнең борынгыдан килгән гыйбадәт, хезмәт кылганнан соң күңел ачу, ял итү чарасы. Шуңа күрә без инде 5-6 ел элек шушы эшне башлаган идек. Бүген Казанда Уразага итү уңайыннан гает моңы бәйрәме уза. Башкаланың Чулпан мәдәният үзәгенә Татарстан һәм чит төбәкләрдән дини җыр, мөнәҗәт башкаручы азан әйтүчеләр җыелды. Анда рухи моң татар мәдәниятен үстерү фестиваленә йомгак ясыйлар. Хәзер анда хезмәттәшебез Рания Абдрахманова эшли. Рания, монда репертуар башка нинди җырлар яңгырый? Хәерле кич, Илгиз, әйе концерт әлеменә берничә минут элек кенә башланып киттем. Бүген монда рухи моң, татар рухи мәдәниятен үстерү фестиваленең җиңүчеләрен ачыклаячаклар. Хәзерге вакытта сәхнә артында һәркем дулкынланып үзенең чыгышын көтә. Барлыгы 10 теләгән артист чыгыш ясар дип көтелә. Бу инде танылган артистлар да, шулай ук һәвәскәр җырчылар да. Аларны 4 номинация буенча бәяләячәкләр. Бу дини җырлар, мөнәҗәтләр, милли мәкам белән азан әйтү һәм вәгазь сөйләү. Концерт башланганчы без алар белән аралашып белгердек. Әйдәк аларның фикерләрен бергәләп тыңлыйк. Татарда моң бар дип сөйләшәбез икән, әйме, ул бит әле генә кичә бүген генә барлыкка килгән күренеш түгел. Безнең халыкта моң күренеше ул диннән барлыкка килгән. Без монда бергәләп җыелышабыз, бергәләшеп күрешәбез. Теге кемнәр беләндер сорашасың, кемнәр белән танышасың. Теге кругозор киңәя.
фестивальдә Татарстан башкаручылары гына түгел, Пермь крае, Самара, Курган, Төмән, Омск өлкәләреннән, Башкортстан, Чувашиядән дә катнашучылар бар. Алар үзләренең иң матур, иң оста сәләтләрен күрсәтә. Әйдәгез чыгышларын шулай ук бергәләп тыңлап карыйк. Концертка ир-атларга түбәтәйдән, хатын-кызларга яулыктан килү киңәш ителгән иде. Иң матур милли киемле кешене бүген бүләкләрдә көтә. Әлегә шулар иде, концерт дәвам итә. Илгиз, сүз сиңа. Рәхмәт, Рания. Безнең белән турыдан-туры элемтәдә минем хезмәттәшем Рания Абдрахманова булды. Сәгать 7-дә эфирга новости Татарстаны тапшыруы чыгачак, аннары хоккей башлана. Гагарин кубогы финалындагы 3нче уен, сериядәге исәп әлегә 1-1. Хәзер рекламадан соң һава торышы, аның белән иркә таныштырыр. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз. Конкурс «Мини-мисс Татарстан 2023». Приглашаем девочек от 5 до 12 лет с творческим номером. Кастинг 23 апреля в торговом центре «Мега». Регистрация по телефону 29 010 29. Возрастное ограничение 0+. Ихтибар! Ильхам Шакиров премиясын тапшыру тантанасы. Лауреатлар: Флёра Сулейманова, Фердинанд Саляхов, Асхат Хисматов, Фаудат Гыляжев. Катнашалар: Салават Фатхетдинов, Филус Кахиров, Резида Галимова, Полина Каримова, Илгиз Махатдинов, Алмаз Хусаинов, Зульфира Шайдулина. 31 май, филармония. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Продсклад «Победа». Чипсы «Краб» 130 грамм 48,90. Черный чай с лимоном «Чайный век» 41,50. Все нужное по низким ценам. Колорадский жук атакует. Старые средства не действуют. Жукобор Экстра. Тройной удар. Жукобор Экстра. Конец всем вредителям. Экстрим-программа «На грани» в Казанском цирке. Как уничтожить колорадского жука? Карада с усиленным эффектом. Убивает и жуков, и личинок. Карада защищает картофель надолго. Юмор, жыр һәм шәткәев Салават җыр театры Ульян каласына кузгала. 26 апрель Губернаторский сарайында 34 сезон концерт тамашасы. Башлана 19 сәгатьтә. Яшьләре 6+. Дома у сада. Новый квартал сад от Акбарс Дом. Жить, чтобы мечтать и создавать. Акбарс Дом. Дом там, где мы. Не знаете, где списать бонусы Сберспасибо? Конечно, в аптеках Фармленд. Свершилось! Теперь бонусы Сберспасибо можно обменивать на скидки в аптеках Фармленд. Покупки стали еще выгодней. В России каждая женщина может позволить себе потрясающий крем Любава каждый день. Любава – мой любимый крем. Ихтибар, профимастер ателье һәм химчисткалар шелтәрендә апрель азагына кадәр акция. Профимастер – һәркем өчен сыйфатлы Италия химчисткалары. Лента поздравляет с праздником Ураза-Байрам. С 14 по 24 апреля колбаса вареная, челный бройлер, елецкая, халяль 99 рублей. Во всех магазинах и с доставкой. А чем вам нравится стиральная паста Альба Актив? Белье такое белое, даже без кипячения. Отлично справляется со сложными пятнами. Отстирывает даже в холодной воде. Альба Актив. Стирает чисто, эффективно, безопасно. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Атмосфера фронтлары якынлашу сәбәпле температуралар түбәнәя, явым-төшемнәр көтелә. Данил Мастер компаниясында язгы бүләкләр дәвам итә. Үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Ашыгыз, акция бар апрель азагына кадәр. Белешмәләр өчен телефон 2167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта бөгелмә баулы азнакай Әлмәттә болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә, температура көндез 8 градус җылы.
Төньяк көнчыгыштан түбән Кама ярчалы Алабугада шулай ук болытлы, урыны белән кыска вакытлы яңгыр явачак, 12 градуска кадәр җылым. Төньяктан Актаныш Шәкерҗи Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, температура уртача 13 градус җылым. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балташта явым-төшемнәр ихтималы зур түгел, көндез якынча 15 градус җылым. Көньяк көнбатыштан Болгарбай Чүпрәлдә болытлы һава, көндез температура 16 градус җылым, җил төньяктан көчле. Чистай Мамадышта явым-төшемнәр көтелә, көндез 13 градус җылым. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат: Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Башкалабыз Казанда алмашынчан болытлы һава, көндез 14 градуска кадәр җылым, төнлә уртача 7 градус җылым. Җил төньяктан көчле. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 56%. Җирнең магнит кырым тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай иде. Исән-имин булыгыз.